42 yurt, 233. Бәйрәмне бер гасыр элек булган вакыйга турында сөйләүче театральләштерелгән тамаша ачып җибәрә. Ул вакытта Бикүле авылыннан 42 гаилә буш җирләргә күченергә батырчылык итә. Шулай итеп яңа авылга нигез салына. Аңа күченүчеләрне җитәкләгән кеше исеме бирелә. У них было 8. Бабамның 8 баласы була. Кулак дип бар әйберен тартып алгачтан соң ул менә шушы авылга нигез сала. Берничә гаилә шүп үләне үсеп утыручы буш җирләргә күченә. Шундый авыр заманнарда да ул югалып калмый. Эш сөючән, көчле рухлы булганга балаларын да тәрбияли йортта сала. 100 яшьлек авылга 100 мең сумлык сертификат район башлыгының бүләген Ленар Мәнәпов тапшырды. Авылны онытмагыз, кайтыгыз, иләр салыгыз. Шәһәрдән ерак түгел. Киләчәктә юлларын да яңартырбыз. Алла теләсә, барысы да әйбәт булыр. Авыл матур. Авылдашларга, активистларга, юбилярларга, күп балалы гаиләләргә һәм озак яшәүчеләргә мактау кәгазьләре, рәхмәт хатлары һәм бүләкләр тапшырылды. Бикүледән килгән кунаклардан үзенчәлекле сәламләү. Тарихны онытмаска, бер-беребезне хөрмәтләп, кадерләп яшик. Здесь проживает очень... Биредә тату һәм күңелле халык яши. Без ил үткәне чуашлары, Әхмәт авылы татарлары белән бергә үстек. Безнең белән мәктәптә рус балалары да укыды. Шуңа да без бер-беребезне яхшы аңлыйбыз. Колхозлаштыру чоры, Бөек Ватан сугышы, хуҗалыкны торгызу еллары бу көнне якташлар һәм авылдашлар гасырлык тарихның барлык этапларын хәтерләрендә яңартты. Аларның һәр кайсының туган авылы белән горурланырга хокукы бар һәм әйтергә кирәк, җил тегермәне булган райондагы бердән-бер торак пункт ул. Бөтенебез 4 брат монда, бөтенебез. Бабамнарны. Каждый без разный городта торабыз. Мына кайттык, мына Ахметнең 100 еллыгына. Әтиләр, әниләр монда безнең исән саулар, самырлар. Күп туганнар, бөтенесен туганнарына күрештек. Чит шәһәрләрдә торсак та, барыбер бу авылга кайтасы килә, күрәсе килә туганнарны, дусларны. Чөнки без бу авылда туып үстек. Озак еллар күрмәгән дусларны күрдек. Бездән өлкән поколениедан булган кешеләрне күреп, кемнәр белән үстек, кемнең сүзләрен тыңлап үстек, балачактан шуларны күрдек. Бик зур, матур бәйрәм. Авылның 100 еллыгы хөрмәтенә китапта әзерләнә, ул август аенда дөнья күрәчәк. Басманың авторы һәм бүгенге чараның инициаторы бу эштә ярдәм иткән барлык дусларына, туганнарына һәм авылдашларына рәхмәтле. Информацияны җыйдым, халыктан җыйдым. Авылдашлардан, архивлардан җыйдым, бик күп кенә архивлар белән эшләргә туры килде. Аннары үземнең кыз туганнарым, апамнар минем бик каты ярдәм иттеләр. Халык безне бик каты поддержать итте, авылдашлар безне. Бәйрәм халык уеннары белән дәвам итте. Мәдәният йортында бәйрәм кунакларын чәй белән сыйладылар. Кызыклы конкурслар, җырлар һәм биюләр 100 яшьлек торак пункт тарихына тагын бер истәлекле көнне язды.